Бүген бездә шатлыклы вакыйга. Театрның туган көне. Безгә 87 яшь. Театрның туган көне уңайыннан аның 87 еллык тарихына, театрның үткән елларына, узган юлларына күз салыйк. 1933 елның 6 ноябрь иртәсе. Менә шушы бина, элек Академия театры эшләгән бина алдында 6 пар җигелгән ат килеп туктады. Атлар матур итеп сөлгеләр белән бизәлгән, арбаларга салам салынган, алар өстенә җәймәләр җәелгән. Ә театр эше бәйрәм төсен алган. Артистларыбыз матур итеп киенгәннәр, бизәнгәннәр. Дулкынланалар, сөенәләр, борчылалар. Чөнки труппа бүген зур юлга, беренче тапкыр гастрольгә Питрәч районы Шәле авылына юл тота. Бүген беренче тапкыр Кәрим Тинчурин һәм Кауи Нәҗби әсәре буенча куелган Булат бабай семьясы спектакле уйнала. Режиссеры Гали Ильясов. Шул ук көнне Шәле авылында спектакль уйналды. Тамашачы спектакльне бик җылы кабул итте. Шул көннән 1933 елның 6 ноябре тарихка театрның туган көне булып кереп калды. Татар дәүләт академия театрының филиалы буларак үзенең иҗат юлын башлап җибәрде. 1938 елның 6 ноябре. Театр Балтач районы үзәгенә күчерелә. 6 номерлы Татар дәүләт колхоз-совхоз театры дип йөртелә башлый. 1940 ел. 6 номерлы Татар дәүләт колхоз-совхоз театры Арча районы үзәгенә күчерелә. 1942 елның октябры. Театр Буа районы үзәгенә күчерелә. Буа дәүләт колхоз-совхоз театры дип үзгәртелә. Театр коллективы Бөек Ватан сугышы елларында да эшчәнлеген туктатмады. Киресенчә, иҗат белән бөек җиңүгә үз өлешен кертте. 1944 елның 20 апреле. Театр Казан шәһәренә кайтарыла. Татар дәүләт республика күчмә театры дип атала башлый. 1960 ел. Татар дәүләт республика күчмә театры труппасы Казан Кремленең Спас башнясында урнаштырыла. 1979 елның 6 апреле. Татарстан Министрлар Советы карары белән Татар дәүләт республика күчмә театры Татар дәүләт республика драма һәм комедия театры дип үзгәртелә. 1988 елның 4 майы. Ниһаять. РСФСРның мәдәният министры карары буенча театрга Кәрим Тинчурин исеме бирелә. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры дип йөртелә башлый. Икенче зур вакыйга. Шул ук елда театрның үз бинасы була. Менә шушы илаһи бина безгә бирелә. Хәерле сәгатьтә иҗат юлыбыз озын һәм уңышлы булсын иде.